Сиңа ни кирәк? Пешкән симез кыз кирәк. Ах, оятсыз! Юк ла, симез каз кирәк. Тагын матур кыз кирәк. Каз казанга төшмәгән, егет үзе пешмәгән! Җитәр инде, пешерде. Гөбәдия, гөбәдия ул слойда пешерә торган пирог. Слой белән пешерә торган пирог. Утырып җитәкләп, җитәкчеләр белән сөйләштек тә инде менә шушындый гади булмаган гөбәдияләрне пешерергә дип уйладык. Аның камыры нәкъ шундый ук әче камырдан ясала һәм эчендәге эчеклеге дә нәкъ шул ук йөзем кертелә, бөртеклән дөге, корт һәм нәкъ шул ук йомырка. Яратмыйм дип, синең гөбәдияңне ашамый китәргә мөмкин. Хәтта бастырма язып куйсалар да гөбәдия. Карале, ялгыш язганнар, бутаганнар дип сезгә тәнкыйть эләгергә мөмкин. Шулай бит инде. Менә шундый әйберләре бар аның, ләкин эзләнү ул, әлбәттә инде, башка формада да эшләп карарга кирәк. Сез бит әле яшь. Классик гөбәдия башла, янә или. Икесен бергә кушып апа-килен ясаган булсагыз, тагы да уңышлы булыр иде. Нужно соблюдать и рецептуры, и составы, но формат подачи можно немножечко как бы экспериментировать, подавать. Потому что я думаю, что вот такая форма подачи, она будет интересна. Ежегодно наше учебное заведение принимает участие в чемпионате WorldSkills по компетенции татар ашлары. И когда мы презентуем блюда для экспертов также, то обязательно основным критерием не только вкус, цвет влияет, но и также креативность, необычность. Мәктәпләрдә, көллиятләрдә менә татар халык ризыкларын дәрес итеп кертсеннәр иде. Менә һәрбер менә ресторанда үз казанында гына кайнай, һәрбер көллияттә, һәрбер техникумда үз казанында гына кайнай. Ә менә без бүген бөтенебез казанда, бер казанда кайныйбыз. Алар аралашалар, күрешәләр, сөйләшәләр. Конкурсларда менә бу бәйгегә килеп бүтәннәрне карыйлар, аларның ничек иттереп осталыкларын. Менә бу балаларга стимул дип әйтер идем.